пар канатлы гаиләдә яшим мин. Әти белән әниемнең тату гаилә коруына шатланам. Бүген сезне шул канатларымның берсе булган әтием белән таныштырасым килә. Алай гына да түгел, аның белән таныштырып, ихлас килеш алтын юбилее белән котлап китәсем килә, дип язган безнең тапшыруга Урта Терешко авылында яшәп килүче батыр егет Айдар Марс улы Шамионов. Әти, әни, нинди җылы сүзләр. Әби бабам әтиле-әниле, алтын канатлы булып үз улым дип әйтергә яраталар. Минем иң кадерле кешеләрем әнием белән әтием, алтын канатларым. Әтием Шамионов Марс Мунир улы 50 ел элек Урта Терешко авылында якты дөньяга аваз салган. Туган җирдән аерылмаган, тырыш хезмәте белән көн күреп гомер итә. Кеше туган җирдән аерылса, нәсел агачы кырый. Шәһәр адам баласының йөрәген дә, хәтерен дә үтерә ди. Әнием белән матур гаиләдә яшәп, алар апам белән мине бик яратып үстерәләр. Бүгенге көндә авылда урнашкан янгын сүндерү бүлегендә ул хезмәт итә. Табигать аңа барысын да кызганмый биргән. Талантны да, акылны да, сәләтне дә. Ул төзегән төрле корылмалар аның үзенә дә һәйкәл сыман. Алар әтиемнең уңганлыгын, булганлыгын күрсәтеп тора. Безнең белән дә булырга вакытын кызганмый. Көндәлек аралашканда батырлык, тугрылык, иптәшлек, намус турында сөйләргә күп сәбәп таба. Һәр вакыт мине кайгыртып яши. Күз карасыдай саклап, акыллы киңәшләрен бирә. Урынсыз эшләгән эшләрем өчен бераз әрләп тә ала. Өйдә вакытта без аның белән бөтен эшне бергә эшлибез. Яз җиткәч, кыш оялары ясыйбыз. Кышын канатлы дусларыбыз өчен җимлекләр элеп куябыз. Җәй көне бергәләп су керәбез, сәяхәткә барабыз. Кышын чаңгы шуабыз, кар көрибез. Мин әтиемә йорт, бакча эшләрендә дә булышам. Кичкенәдән хезмәткә өйрәтә ул мине. Әтием уңган, тапкыр, зирәк, шул ук вакытта кайгыртучан һәм таләпчән дә. Олы йөрәкле, киң күңелле кеше дә ул. Кем генә ярдәм сорап керсә дә булышмый калмый. Әйе, әтием бүгенге көндә бәхетле минем. Сәламәт, җан теләгән эше, аралашырга туганнары, кадерләргә бабабыз, киңәшләшергә әниебез, нәсел дәвамчылары, аны üzülеп яратучы без бар. Кадерле әтием, синдәге ныклы ихтыяр, мәрхәмәт, түземлелек кебек сыйфатлар миңа да күчсен иде. Мин сиңа ныклы сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр телим. Яратуым белән бергә рәхмәт барысы өчен дә дим. Кытлы булсын әти юбилеең, кояш сиңа көлеп карасын, салмак кына искән таң җилләре чәчләреңне сыйпап тарасын. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, якыннарың китерсеннәр бары яхшылык. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Хөрмәтле Марс Мунирович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Улыгыз сайлаган алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Шағыңыны тойып яшимен, рәхмәтлемен меңләп сиңа язмышым. Әткәй бәгърем син, кадерле янарымда син терәк. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син, кадерле янарымда син терәк. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Шағымда киңәш бирәсең, өндәшәсең миңа улым диеп. Яшә әле әтекәй кайгы белми, тормыш юлларымда нурлар сибеп. Әткәй бәгърем син, кадерле янарымда син терәк. Бәхетлемен дөньяларда булганыңа мең рәхмәт. Әткәй бәгърем син,
biresin. Karışa